Мин алмагачлар шаулап чәчәк аткан ямьле май аенда дөньяга килгәнмен. Май ае чәчәкләр ае булгангадыр инде, әти-әни миңа Резидә дип исем биргәннәр. Агым суларының ярсулыгы йөрәгемә күчкән, авыл таңнарының алсу нуры йөзләремә төшкән. Хас итеп яшүсмер чагымнан чын ихлас күңелдән табынган, һөнәр дә, белем дә алынган. Тормышта үз тиңем табылган. Тукай районы Яңа поселогы урта мәктәбенә килеп эшли башлавыма да 22 яз, 22 җәй, 22 көз һәм 22 кыш үтеп киткән икән. Ә миңа сорау бирсәләр, сөенечең ни дисәләр, сөенечем таңнан торып эшкә килгән иртәләр. Миңа сорау бирсәләр, шатлыгым ни дисәләр, шушы мәктәп сукмаклары шатлыгыма илтәләр. Миңа сорау бирсәләр, бәхет ни ул дисәләр, бәхет шушы укучылар кеше булып үссәләр. 22 ел үтеп киткән. Шул еллар арасында күпме сыйныф укучысы мөстәкыйль тормыш юлына аяк баскан. Бүгенгесе көндә минем көннәремне тагын да яктырак, кояшлырак итүче яраткан укучыларым минем янәшәмдә. 8нчеләр 14-15 яшьтә киләчәктә сездән кем чыгар? Инженерлар, врач һәм әлбәттә игенчеләр чыгар, җырчылар. Үсеп килгән галәм хуҗалары, килер көнгә сезгә барасы, ә бүгенгә менә минем алда орбиталар, парта арасы. Сорау тулы күзләр миңа карый, бер сораумы, 100-ме, 1000-ме, белмим сүзен, ку, юк, әйтә күрмә, кичермиләр алар белмәүне. Син белергә тиеш укытучы, ни сорыйлар, шуны белергә. Сыйныф җитәкчесе булу, бу шундый эш, белгәнеңне кирәк белергә. Белгәнеңне бирә белү кирәк. 15 яшьлек үсмер хыялын шикләмәсен парта орбитасы, 8нченең класс дивары. Сез яшь буын юллар юнәлешен миннән аласыз. Кая барырга? Алар гомере, заман килер өчен җаваплы мин тормыш алдында. 14-15 яшьтә 8нчеләр, тик башлана гына юлыгыз. Киләчәктә сездән кемнәр чыгар, кем булса да кеше булыгыз. Таңнар сайын хәерле көн телим, аяз күкләр телим җиремә, кояшлы көн телим бар кешегә, һәм иминлек телим илемә. Хәерле көн дим һәр бөҗәккә, хәерле көн телим гөлләргә, сөйкемлелек телим яшь кызларга, һәм сабырлык телим ирләргә. Юлчыларга хәерле юл телим, чәчәкләргә карап елмаян, һәрбер кеше якын кардәш сыман, үз балам күк тоела һәр бала. Таңнар сайын хәерле көн телим, аяз күкләр телим җиремә,
Quyoshli kun tilim bor kishiga ham imminlik tiling ilma.